Пушкин картасы проекты буенча мәдәни чаралар Мөслимдә еш булып тора. Татар театрлары да Мөслимгә килгән сайын укучылар өчен тәрбияви әһәмияткә ия булган иҗат җимешләрен алып килә. Бу юлы Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры Муса Моабит исемле пластик музыкаль поэтик спектакль тәкъдим итте. Бу спектакль инде безнең менә балаларга, мәктәп балалары өчен, мәктәп программасында булганга күрә мәктәп балалары өчен махсус куелды. Бу спектакль дәрес дип атала. Без инде бу спектакль дәрестә Муса Җәлилне башкарак яктан ачарга тырыштык. Менә безнең Муса Җәлил, без бит инде аны патриотик шагыйрь буларак беләбез, шундый җитди, шундый көчле кеше буларак беләбез. Менә бу әсәрдә инде без аны икенче яктанрак ачарга тырыштык. Муса Җәлил образы төрле сәнгать әсәрләрендә төрлечә тудырыла. Үзенчәлекле бу спектакльдә дә Муса шагыйрь буларак кына түгел, гади кеше буларак та ачыла. Миңа актер өчен бик кызык. Ул менә шул ир кешене, беләсезме, ул шундый батырлыгын уйнарга. Чөнки ул менә барыбер яза, сыза да тагын яза диләр, һәм ул менә барыбер ниндидер язып калыйм дигән шундый фикердә, һәм миңа ул шундый дәрт бирә. Татарча аңламаган балалар өчен театрда синхрон переводлары бар. Муса Җәлил безнең күңелләрдә геройлык һәм ватанга бирелгәнлекнең зур үрнәге буларак яши. Бүгенге көн өчендә бик актуаль булган мәсьәлә бу. Яшьләргә Муса Җәлилнең рухи ныклыгы турында кат-кат сөйләргә кирәк. Муса Җәлил турында күбрәк белергә, аның иҗаты белән танышырга һәм аның турында булган спектакльне карарга килдем. Biz инде Муса Җәлилнең аның герой шагыйрь икәнлеген беләбез. Укучыларым инде аның турында, тормыш юлы турында таныш, аның шигырьләрен укыйлар. Һәр ел сайын аның иҗаты мәктәп дәресләрендә өйрәнелә. Һәм инде китапханәче буларак та мин балаларга Муса Җәлилнең тормыш юлы иҗаты турында тагын да ныграк белүләрен телим. Пушкин картасы проекты шәһәрдә генә түгел, авыл җирлегендә дә актив эшли. Моның өчен яшьләрнең үзләренең дә актив булуы кирәк. Югары сәнгать дәрәҗәсендәге үрнәкләр белән танышу мөмкинлеге тудырылганда бигрәк тә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.